Мәйданға Собан бәйрәмен билгеләп үтәргә меңләгән кеше җыелган иде. Собан туйның иң матур өлеше ат чабышы дисәк, ялгышмабыздыр. Бу юлы да ул күп кешене үз янына җыйды. Чабышта эш атлары белән ярым чиста токымлылар барлыгы 20дән артык җайда катнаша. Үз төркемендә Олег Шалафиев җиңү яулады. Biz atımızı tesirliyimiz gün sayın, apşağım yani 2 kilometre şabam. Biz anım bilen bir-birimizden anlıyoruz. Min belekeyden de atlar yanında, at jini qoğalgandır indi yani. Gel bir-birimizden anlıyoruz. Картинашчылар ярышы да беркемне дә битараф калдырмады. Спортчылар 2 яшь категориясендә көч сынаштылар. Кече яшьтәгеләр арасында шәһәрдәге беренче санлы мәктәп укучысы Даниил Гараев финиш сызыгын беренче булып кисә. Зурраклар арасында беренче мәктәптән Рафил Салихов үзенең картинг белән оста идарә итүен дәлилләде. Алга таба һәркем түземсезлек белән тантаналы ачылышны көтте. Халыкны, райондашларны, төбәгебез кунакларын сәламләү үзеннән куелган композициядә 400дән артык кеше катнаша арасында бию коллективлар, ансамбльләр, спортчылар һәм башкалар да бар иде. Тагы шунысы игътибарга лаек, быел тәүге мәртәбә сүзләрен якташыбыз Рафаил Газизов, музыкасын композитор Ярун рәсемдәге балалар сәнгать мәктәбе укытучысы Александр Эштенгаур язган Мамадыш гимны яңгырады. Аны Валерий Шириков башкарды. Сабан туй әләмен күтәрү хукукы агымдагы ел кыр батыры Алексей Журавлевка, былтыргы Сабан туйның баш батыры Максим Степановка һәм Бөек Ватан сугышы ветераны Вахит ага Галиевка бирелде. Ачылыш тантанасын тамаша кылгач мәйдан турына район җитәкчелеге, төбәгебезнең хөрмәтле кунаклары һәм хезмәт алдынгылары чакырылды. Бәйрәмгә җыелган халыкны Сабан туйы белән район башлыгы Анатолий Иванов тәбрикләде. 70-нче җиңү языннан соң Кабат халкыбызның борынгы күңелләренә җиткендергән матур бәйрәме килеп җитте. Туган ил, туган тел кебек бу бәйрәмдә гасырлар буе халкыбызның рухи бердәмлеген ныгыткан, иң авыр чакларда да күңелен күтәреп, катландырып яткан. Сабантуй үзенчәлекле, кабатланмас бәйрәм дә, ярыш бәйгеләр мәйданы да, игенченең горур хезмәтен уллау көне дә ул. Бу гүзәл бәйрәм һәр кемгә күтәренке кайф һәм яшәү дәрте бүләк итсен. Һәммәбезнең йортында тынычлык һәм муллык булсын. Ихлас күңелдән сезгә нык сәламәтлек, яхшы кайф, бәхет һәм иминлек телим. Мәйданда иң хөрмәтле, иң мактаулы урын әлбәттә Сабан батырларына бирелгән. Бирелде һәм алга таба да бирелер. Бүген дә икмәккә нигез салучы кыр батырлары мактауга лаек. Агымдагы елда да һәр икътисади зонаның иң алдынгы игенчеләре билгеләп үтелде. Алардан тыш тагын 50дән артык хезмәт алдынгысы агросәнәгать комплексында күрсәткән тырыш хезмәтләре өчен төрле дәрәҗәдәге бүләкләргә лаек булды. Сабан туй мәйданына җыелганнар 14 якташыбызга Россия, Татарстан хөкүмәтләре һәм район җитәкчелеге тарафыннан югары бүләкләр тапшыру мизгелләренең дә шаһитләре булды. Тәбрикләнүчеләр арасында хезмәттәшебез Нократ газетасы хәбәрчесе Николай Михайлов та бар. Аңа Россия Федерациясе элемтә һәм масса күләм коммуникацияләр министрлыгының мактау грамотасы тапшырылды. Стадион ипподромга җыелган райондашларыбызны, ерак араларны якын итеп кайткан кунакларны Сабан туйы белән республика лидеры Рөстәм Миңнеханов исеменнән Татарстан президент аппаратының территорияләр белән эшләү буенча идарәсе баш киңәшчесе Ришат Зиннатуллин, Мәскәү өлкәсенең Татар милли автономияле рәисе Фәрит Мөхтәсәров, Пушкин районының мәдәният бүлеге җитәкчесе Евгений Фрисман, Шулук районының Тарасовка авыл җирлеге хакимияте башлыгы Элеонора Чистякова да тәбрикләделәр. Искитәрлек 2 зур елга. Россиянең иң матур елгалары, иң матур җирләре, иң матур таулары искитәрлек. Шуларны тота белергә кирәк бит. Менә сездә шынарга бар куллар, башлар, кайсылары шуны тота белә, кадерли белә, күрсәтә белә. Шуның өчен Мамадышның менә шушындый кичкенә баласыннан тотып, олы бабайларга биләргә кадәр Главадызга кадерле, барыгызга да бик зур рәхмәт. Мәйдан тирәли мәйдан уртасында нинди генә уеннар оештырылмаган иде. Шүлмәк ату, капчык киеп, йомырка салынган кашык кабып йөгерү, бүләкләренә күз бәйләп кисү, сулы көянтә чиләк белән йөгерү, аркан тартышу, кулгага менү, бүрәнәдә капчык белән сугышу һәм башкалар, аларның барысында күзәтеп кенә өлгер. Олысы кешесе бик теләп катнаштыларда. Мәйданның бер өлешендә мәктәпкәчә яшьтәге балалар пичмагы да булдырылган иде. Анда кечкенә сәхнәдә җыр биюләр, төрле халык уеннары оештырылды. Президент белән бергә республика хәрәкәте дә Сабан туйын оештыруда актив катнашты. Бәйрәм вакытында хәрәкәтнең районнардагы шул исәптән безнең районда да җирле бүлекчеләр үзләренең мәйданчыкларын булдырды. Аларда ГТО нормаларын тапшыру буенча көчләрне сынап карарга мөмкинлек тудырылды. Иң активлар истәлекле бүләкләр һәм грамотлар алдылар. Әлеге чарадан районыбыз башлыгы Анатолий Иванов та читтә калмады. Я отношусь очень положительно. Это ГТО мы начали еще в районе 3 года назад. ГТОның кайтуы бик вакытлы булды. Исегезгә төшерегез, без мәктәптә укыганда аны тапшыру өчен физик тәрбия дәресләрендә монматиргә бата идек. Алга таба аның масса күләм төсмер алачагына иманым камил диде Анатолий Иванов.
Президент белән бергә республика хәрәкәте халык арасында сәламәт тормыш алып баруны һәм спорт белән шөгыльләнүне пропагандалауга зур игътибар бирә Татарстан. Бүгенге көндә Россиянең спорт башкаласы санала. Профессионаллар да, гади кешеләр дә спорт белән шөгыльләнсен өчен яхшы инфраструктура эшләнгән. Республикага Россия дәрәҗәсендә генә түгел, дөнья күләмендәге спорт чараларын үткәрүне дә ышанып тапшыралар. Быелгы җәйдә инде су спорты төрләре буенча дөнья беренчелеге узачак. 2018 елда Татарстан футбол буенча дөнья чемпионаты этабын кабул итәчәк. Әлбәттә, һәр бәйрәмнең бизәге ул җыр-моң һәм биюләр. Быелгы Сабантуй сәхнәсенең төп кунагы Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов иде. Бик күп чакырулар булган иде инде. Бүген Башкортстанның бер 34 районында Сабантуй, Татарстанның бик күп җирләрендә. Ни өчен шулай туры килде? Быел бигрәк тә шулай. 6 июнь көнне барак Сабантуйлар. Менә без шулар арасыннан Мамадышны сайлап алдык. Дөресен әйткәндә, теге ниндидер дусларча мөнәсәбәт барыбер ул бит кыйммәтрәк аны теге акчалар белән дә нитеп булмый, теге акчалар белән санап булмый дигәндәй, бәяләп булмый. Шуңа без бүген монда юк, әлбәттә, аны килгәч эшләргә кирәк, үкенергә түгел, чөнки мин инде планлаштырган идем, тәгаенләп шунда килгән идем һәм рәхәтләнеп бүген чыгыш ясадым. Һава торышы, Ходай Тәгаләгә рәхмәт, шундый бөтен җирдә яңгыр яуганда да Мамадашның күк йөзе ничектер ачылып китте, матурланып китте, яктырып китте, кояш чыкты. Менә шунда күренәйин, мин шуңа әйттем дә тамашачыларга, әйтәм, изге кешеләр яшиләрдер монда дип әйттем. Һәм шунда шулайдыр. 5 метр биеклеккә сузылган баудан төрле трюклар ясап йөргән Дагыстан кунакларының чыгышлары да бәйрәмгә ям өстәде. Кемнән генә сорашсаң да, мөгаен күпләр Сабантуй бәйрәменең үзәге татарча көрәш дияр. Быел да ир-егетләр арасында абсолют батыр исемен Максим Степанов яулады. Яшүсмерләр арасында әлеге исемгә Михаил Миронов лаек булды. Ветераннар арасындагы бәйгеләрдә беренчелекне Әлфәт Шайдуллин яулый. Булат Юнусов белән Рамис Хәмидуллин махсус бүләкләргә лаек булдылар. Көрәш җиңүчеләрен җитәкчеләр һәм кунаклар белән бер рәттән быел тәүге мәртәбә оештырылган Татар кызы 2015 конкурсын уткан гүзәл затлар да тәбрикләде. Искәртеп үтәбез, бәйге татар халкының йөзе каршы намусы киләчәге булган хатын-кызларыбызның милли йөзен, рухи кыйммәтләрен саклап калу, гореф-гадәтләрне, юлларыбызны кире кайтару, телебезгә ихтирамлы мөнәсәбәт булдыру, балаларыбызны иманлы итеп тәрбияләү максаты белән үткәрелде. Районыбызның 14 гүзәле үзара көч сынашты, авылларының данын яклады. Нәтиҗәдә Алъяздан Ләйсән Фатыйхова беренче урынны яулый. Үземнең җиңүемә бик шатман һәм мин моңа бик күп әзерләндем, ярты ел буе әзерләндем мин бу конкурска. Һәм бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә үземнең әйлемә. Хис кичерешләре белән баш батыр Максим Степанов та уртаклашты. Пока небольшом нахожусь в шоке. Әлегә мин кечкенә генә шок халәтендә, беренче генә тапкыр батыр булып калуым түгел, әлбәттә, барыбер дулкынландыра. Яшь көрәшчеләр дә үсеп килә, аларга каршы туры елдан-ел кыенлаша бара, диде Максим Степанов. Төрле ярыш бәйгеләр, җыр-биюләр, уен-көлке, шау-шулы тамашалар белән вакыт үткәне сизелми дә калды. Быелгы Сабантуйда эчтәлеге, мәгънәсе белән халкыбыз күңелендә тирән эз калдырыр.